мұхтарым тамашашыларыбыз, сіз тотарлар тапшыруын қарисыз. Бүгін біздің программыда. Олнашта тотар мәдениеті күннәрі. Өзі біздің ораданда балаларыны үстіріп, шиғырлар сүйлетіп, жырлатып, бейетіп, өзлерін қотнаштырып, шындай үмітлер бар енді көңілдеп. Екатеринбургта тотар ерті ашыла. Біздің көптен көпкен елік жемағатшілік, бұнын шәһәр. Мұндадыр біздің бабайлар түрлері. Рушан Шәмсіддинов тәғдім ете. Күргізмеді Қазанның Туқай Мейдені метро станциясы сүретті бар. Әлі көплер білмейді тұрғандыр, әлігі 22 панноның 19-ы рәссам Рушан Шәмсіддинов іші. Сібір тотарларының милли ішленмелеріне қызықсынуына нешік ортырырға? Кюменцы очень слабо знают о татарской национальности, представленной в Кюменской области. Да? Визуально мы нигде не наталкиваемся на эти вещи. Это не как в Казани, не как в Башкортостане, скажем так. Құшларыны қоршы олырға әзір. Томск өлкәсінен репортаж. Бұтқа білен қарғаларыны қоршы алдық. Руслан Тураевтан гармон ойнау сырлары. Сейчас даже я не представляю жизнь как без баяна. Күтіп алынған ұшырашу. Удмуртияның Олнаш районында ғымыр кешіруші милеттешілеріміз тотар мәдениеті күніне жиылдылар. Ел сайын уздырылып келіп, традицияға кірген бұл шараға узған язда коронавирус кірте болған еді. Шол себеплі милли тұрмышта сүріліп тұрды, хәл етілмеген проблемаларда кешектірілді. Бүгін жерлі милли ұйышма нинди планнар құра, нәрсеге үмітлер бағлы, өз хәбершілеріміз әзірлеген сюжетті. Татар із қалдырмаған жер йоқтыр ол. Удмуртияның Алнаш районы халқының 82% удмурт болса да, ярылып ятауы ізлер. Район өзегіндегі Дан Алиесіна көз салу жетті. Почет белгісі ордена білен бөлекленменлер есімдегінде милеттәшіміз Большевик колхозы механизаторы Бадридин Камалидин ұлы Саликаевта бар. Татарстанға тіреліп тұрушы район. Милеттәшлеріміз негізде 3 бақыр заводы, татар тоймабашы, игінші ауларында ғұмыр кешірі. Хайыр, Алнашның өзінде де шақтайлар. Татар мәдениеті күнін күтіп алғандар, озған ел жиыла алмағандар. Район хакимиетті өзішкен сәнғат ұсталарын кетерту үшін ижауға да автобус ұйлаған. Милеттәшлеріміз келе алсын үшін ауылларға да. Алнаш районында 500-ге жақын мыңға татарымыз ешесе де, сіздің бірге болып, бірден болып ешеуіңізге біз бік шатланабыз. Енді пандемия шегенуге, оралашырға, милли шараларға жиылырға мүмкінлік туыға қуаналар. Залда милеттәшлеріміздің түгіл, ғұмыр-ғұмырға көрші болып ешегендіктен, татар жер бейулерін аш суын өз етуші башқа отмұртларда бар. Татарская кухня, она просто класс, этот балыш, это лапша, это чак-чак, я не знаю, настолько татарский народ, гостеприимный народ. Александр Александровта бұл сөздерге башқаға. Бақыр зауыды ауылына көшіп келгеніне 30 жылға яқын. Өзі татар мәдениеті өзегін жетекле. Хатын Әлелия фельдшер. Өзек іске ағаш клубта орнашқан. Яңасына үміт тұтмайлар. Аларыны халқы көп болған ауылларда ғына салалар. Поддержка от руководства районного есть. Они обещали на ремонт выделить средства. Если клуб закроется, если медпункт закроется, там уж в деревне ничего не останется. Біздің ол бітпей әлі. Әлі біздің әлі мені март ойында бір-бір-бір бізді болды әлі туды. Нәтағын ол артып кетті. Бір кішіге біздің ауыл сұп кетті. 102 человек остала. Бірден 102 болды. Татар ауыларында яңа юртларда салына, көшіп қайтушыларда бар. Шуларының бірсі Гүлшат Хафизова. 2019 жылының декабрінден жерлі татар ұйышмасын жетекле. Бәйрәмлер ұздырабыз, анары мәшітті ауыз аштырабыз, ижолар келелер, анда да бұлышабыз біз. Үш ауыл халқы да бір-бірсін біліп аралашып яшейлер. Мәшітләрі ішлей, зиратларына түзіклендіріп тұралар. Аз санды болсалар да, өрнек болып яшейлер. Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясы китаплар бөлек ете. Район мәдәният һәм сәнғәт үзәгендә пандемияға қадар татар теле курсы да ұйыштырып жіберген болғандар. Пришли люди, которые вообще не татары, заинтересовались языком татарским. Татарстан білән шектәш. Ижауға қарағанда шаллыға еш рақ ерелер. Бәлкім шоңа да тіл білерге тілек туадыр. Китапханашы Надежда Галимулина өзі де ере башлаған болған. Дәрісліклер артқаш, бәлкім яңартып жіберілер деймі мүмітләне. Татар ауыларында мәктәпләр юқ, тілебізді ұқытылмай. Ол бары ғойлелерді қоланышта. Балалар сөйләші, жерлі ауыларда тіл яшы дейлер. Залда да бары де балалар.
Ижау үзішленнәрі татар мәдәниеті күнінә келгенлеріні 2 сағат ярымлық программа білен сүйіндірділер. Шулай бірге болып, ұйышып, мүне шиттенгіне келген концертларыны қорап түгіл, имі, өзі бізнің орадан да балаларыны үстеріп, шиғырлер сүйлетіп, жырлатып, бейетіп, өзлерін қотнаштырып, ұйыштырып, мүне шул ішлеріні ішлеп китәсе, мүне шундай үмітлер бар инде көңілде бір ойлағанда. Үшінші йыл Бақыр заводында ауыл күнін уздырғандар. Быйыл да жай жеткәш ниетлейлер. Башқа ауыллар да келер, шиттен қойтырлар. Шул бит өзі бірдәмлік. Бәйрәмнәрдәгіне түгіл, жан есептә дә бик керек булашақ ол. Удмуртиядан Фәнзилә Салихова, Назир Нұманов, татарлар. Екатеринбург шәһәрендә яңа татар мәдәнияте үзәге ачылды. Иганәчеләр ярдәме белән ачылган татар йорты Урал башкаласының нәқ үзәгендә урнашкан. Свердлов өлкәсе милли мәдәни мөхтәрияте татар йорты Екатеринбургта яшәүче милләттәшләребез өчен генә түгел, татар мәдәнияте, теле, сәнгате белән кызыксынган һәркемгә дә бик уңайлы булачак дип ышандыра. Әлеге үзәк турында тәфсилләп киләсе видео язмада сөйләрбез. Яңа татар мәдәни үзәге ачылышына татар иҗтимагый оешмалары активистлары җыелды. Уралдагы милләттәшләребезне үз йорты белән шәһәр хакимиятеннән килгән кунаклар да тәбрикләде. Шулай ук чарада Татарстанның Свердлов өлкәсендәге ике даими вәкиле, әлеге посттан 2010 елда киткән Рауил Бикбов һәм хәзерге даими вәкил Хәйдәр Гыйльфанов та бар иде. Уралда менә мондый мәдәни үзәкләр әле сирәк, кызганычка каршы юридик яктан алар булса да, менә үзләренең бүлмәсе белән, үзләренең бинасы белән яшәүче әле Курган өлкәсендә генә, Курганда гына ачылган иде. Менә хәзер инде икенче булып, Аллага шөкер, Екатеринбургта безнең меценатларыбыз ярдәмендә. Аннан соң без көтәбез Чиләрдә, шундый ук үзенең бинасы белән татар мәдәни үзәге ачылыр дип һәм Пермнең үзендә шулай ук булыр дип өметләнеп калабыз. Екатеринбургтагы яңа татар үзәге иганәчеләр ярдәмендә булдырылды. Беренче карашка кичкенә кебек, 100 квадрат метр. Шулай да барысына да милли мәдәни бәйрәмнәр оештыру, татар теле дәресләре үткәрү өчен дә, татар рәссамнарының күргәзмәләрен уздыру өчен дә урын җитәрлек бирдә. Татар үзәген булдыручылар әйтүенчә, иң беренче чиратта ул яшьләрне җәлеп итәргә тиеш. Хәзер үзебезнең урын булгач, барыбыз барсы да беләләр, сөйләшәләр, киләләр, танышалар, безне күп булып китте хәзер. Бүген Екатеринбургтагы татар үзәгендә татар теле һәм кул эшләре түгәрәкләре эшләп тора. Татар режиссерлары фильмнарын күрсәтәләр. Тиздән видео элемтә һәм онлайн конференцияләр өчен җиһазлар барлыкка киләчәк. Бөтен дөнья татар конгрессы моның өчен сертификат тапшырган. Җәй көне исә үзәк активистлары Урал яшьләре форумын уздырырга да планлаштыра. Шул нисбәттән Свердлов өлкәсе милли мәдәни мөхтәрияте ел башында Татарстан Республикасының иҗтимагый оешмаларга ярдәм итү буенча хөкүмәт грантларына 10 заявка тутырган. Татарского культурного центра пока нет сайта, но в разработке сейчас пополняется портфолио, чтобы потом было что загрузить и чтобы уже люди пришли на, так сказать, готовый контент, уже увидели, чем занимается Татарский культурный центр, что здесь есть интересно. Вот. ВКонтакте, в Инстаграме будет, вот, в Фейсбуке также. Ачылыш вакытында яшьләргә теләкләр дә яңгырады. Иң мөһиме мегаполис шартларында телне һәм милли үзаңны саклау. Мы очень рады, что у нас нашлись инициативные люди, молодые, которые готовы взять на себя такую ответственность. И, конечно, тут и подключились аксакалы, они с нами рядом, взрослые люди, которые прошли опыт имеют, они нам рядом подсказывают и направление, и все. Но опять повторюсь, что везде молодые люди. Это очень рад. Такое омоложение идет. Пандемия чикләүләренә нокта куйылгач, яңа татар үзәге тагын да ныклап эшли башлар дип ышана Свердлов өлкәсендәге татар активистлары. Моның өчен олылар тәҗрибәсе дә, яш энтузиастларның дәрт-дарманы да бар. Эльвира Хөснәдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Екатеринбург. Мондадыр безнең бабайлар түрләре. Казанның Каюм Насыри музейында Рушан Шәмсетдиновның әнә шундый шигъри юллар белән аталган күргәзмәсе ачылды. Бирле рәссамның 22 картинасы тәкъдим ителә. Шагыйрь Габдулла Тукай һәм аның иҗатына багышланган һәм татар тарихын яктырткан иҗат эшләре урын алган. Тулырак киләсе сюжетта.
Рушан Шамсединов татар тарихы белән үзен белгәннән бирле кызыксынган, ә инде Абдулла Тукай шигырьләре аны гомере буе озатып бара. Бөек шагыйрыбыз белән бәйле бер вакыйга исә хәтеремнән чыкмый ди. Безнең дәвәниләр дә, тәвәритиләр дә әйткән, Тукай безнең идәдә булды диләр. Чөнки алар тордылар. Ул хәзер Гаспринский урам. Анда әни ягыннан Сагитов бар. Аларның бабасы Мөхәммәт Юсуп Сагитов. Ул бик тәгәни танылган кеше тарихта. Бар Гарибжан бар дида бля, а ушул заманда Тукай аларның иләренә килеп җирген. Аны ошатканнарын да, шәйдә ишерткәннәр. Күргәзмәдә Габдулла Тукайның бала чагында танылган шагыйр булган вакытында күрәбез. Бу серияда Рушан Шәмсетдинов татар халкының көн күрешендә Кырлай, Өшиле авыллары манзарасында тасвирлаган. Габдулла Тукай булган урыннар рәсемне һәр вакыт кызыксындыра. Ак татар мәчете дигән. Ул үзе салынган 1818 елны. Ну, Тукай булган инде ул 20-нче гасырның башында. Күргән. Аннары соң менә мин мәчет тагын минем бар. Зәңгәр мәчет дигән. Ул инде салынган шулай ук 1810 елны. Ул хәрдә исән. Менә шул урыннарда йөргән инде Тукай. Әлеге мәчетләр сериясы соңгы эшләреннән, әлбәттә, урын кысан булу сәбәпле биредә барысы да куелмаган. Рушан Шәмсетдинов беренчеләрдән булып, дәүләтчелегебез билгесе булган ханнарыбызны сүрәтли башлаган рәссам. Идел буе Болгары, Алтын Урда, Казан ханлыгы чырларыннан 35 ханны кәгазьгә төшергән. Авторның иҗатыннан җылылык бөркелә, үзе дә татарлар якты төсләр ярата ди. Рушан Шәмсетдиновны күп кенә китап бизәүчеләр укытучысы дип саный. Ул күп еллар китап нәшриятында баш рәссам булып эшләгән. 500-дән артык китапка иллюстрация ясаган ул. Алар арасында татар халкының мәдәни мирасы булган Идегәй дастаны, Кыссай Йосыф китабы, 10-нчы гасырда Ибн Фатланның Идел буе Болгарына сәяхәте һәм әлбәттә инде Абдулла Тукай әкиятләре. Күргәзмәдә Казанның Тукай мәйданы метро станциясы сүрәте бар. Әлеге станция 2005 елда ачылган һәм анда 22 панно бар. Алар барысы да Габдулла Тукайга багышланган. Әле күпләр белми дә торгандыр, әлеге 22 панноның 19-ы рәссам Рушан Шәмсетдинов эше. Һәм алар мозаика техникасында эшләнгән. Моңа өстә бу шамайлар да ясый фотограф та. Шул ук вакытта үтә тыйнак, исемнәр дә улап йөрми. 2009 елда аны Тукай премиясына танылган рәссам Харис Якупов тәкъдим иткән була. Быел исә Рушан Шәмсетдиновның кандидатурасын Абдулла Тукай иҗатына һәм татар халкы тарихына багышланган эшләре өчен куйганнар. Аны тагын шушы бер зур теге татар милләтенең тарихы өчен аның дәүләтле булуын күрсәтә торган эше татарның ханнарын татарының Болгар чырындагы ханнарын, Алтын Урда чырындагы ханнарын сурәтләп бирде. Гәрчә аларның портретлары калмаса да, хыялый рәвештә булса да. Күргәзмәне Каюм Насыри музеенда уздыруның да сәбәпләре бар. Беренчедән, мәгърифәтченең дә, Тукайның да иҗаты халык авыз иҗаты белән бәйле рәвештә кисешә. Моңа өстәп Рушан Шәмсетдинов белән Каюм Насырины туганлык җепләре бәйли. Әнисе ягыннан Каюм Насыриның затлы һәм бик тә игътибарга лаек бер туганы бар. Сагыйт Әл-Әхмәт, ул зур танылган галим була, үз заманында, үз вакытында Сагыйт Әл-Әхмәт мәдрәсәсе, ул укыткан мәдрәсә әле һаманда саклана, ул Мөхәммәдия мәдрәсәсе комплексына керә. Менә шушы Әхмәт Әл-Сагыйтның тукымы Мөхәммәт Йосыф Габдысагар Әл-Сагыйт Рушан Галяповичның әнисе ягыннан бабасы булып килә. Ягъни менә шушы күзгә бәреп тормаган, әмма шуның хәтле теге нишке һәм тирән рухи бер бәйләнеш бар. Күргәзмә 12 майга кадәр дәвам итәчәк. Илвира Хөснәдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Сибир татарларының милли эшләнмәләренә кызыксынуны ничек артырырга? Тюменцы очень слабо знают о татарской национальности, представленной в Тюменской области. Да? Визуально мы нигде не наталкиваемся на эти вещи. Это не как в Казани, не как в Башкортостане, скажем так. Кышларына каршы алырга әзер. Томск өлкәсеннән репортаж. Бутка белән каргаларны каршы алдык. Руслан Тураевтан гармон уйнау серләре. Сейчас даже я не представляю жизнь как без баяна. Сибир татарлары кул эше осталары белән мактала. Әмма ни кызганыч, аларның иҗаты Төмән өлкәсенең сату нукталарына бик аз чыгарыла. Бу мәсьәләне хәл итәр өчен җирле иганәче алынды. Түбәтәй, Калфак һәм башка милли эшләнмәләргә кызыксыну уятыр өчен ул нинди эшләр башкара? Җавабы киләсе видео язмада.
Сибир татарлары һәм борынгы төмән бохарлары мәдәнияте көн күреше күргәзмәсенә килүчеләрне Сибир татар көйләре каршы алды. Экспозиция музейда да, милли үзәктә дә түгел, ә сувенирлар кибетендә урнашкан. Оештыручылар әйтүенчә, татарларның Сибирдә җирле халык булуын күпләр белә, тик милләттәшләребез тормышы белән бөтенләй таныш булмаучылар бар. На самом деле, в магазинах сувенирных, я думаю, очень мало представлено татарской тематики, очень мало. Это прежде всего происходит из того, что даже тюменцы очень слабо знают о татарской национальности, представленной в Тюменской области. Да? Визуально мы нигде не наталкиваемся на эти вещи. Это не как в Казани, не как в Башкортостане, скажем так. У нас такого обилия предложений нет. Михаил Михайлов бизнесын Сибир риуэтлеріне құрған туристларға жерлі шануларға таянып ясалған сувенирлар сата. Но почему не будет покупаться татарское? Я думаю, что и татарское тоже будет покупаться. Просто его нужно подавать правильно, то есть брендировать, да, рассказывать. А главное же легенда во всех наших историях. Поэтому у нас легенд достаточно много и про татар, и про бухаров. Сейчас же мы хотим выстроить цепочку немножко с другой стороны. Да? А у нас есть предложение. И мы можем сформировать спрос. Иң беренче адым мәгълүмәт бирү. Шуңа да әлеге Сибир татарлары һәм борынгы төмән бухарлары мәдәнияте һәм көн күреше күргәзмәсен оештырырга булганнар. Кунакларны чәй һәм камыр ашлары белән сыйлыйлар. Өстәл түрендә Сибир бауырсаклары. Мәдәниятнең байлыгы аш-суда гына түгел, фольклорда да. Сувенир кибетінде бұл күнні татар мәдәни үзәгіннен ансамбльләр шығыш ясады, Ямбай ауылы музейінен шылай ұқ шәхси коллекционерлардан экспонатлар кетірілген еді. Татар үйінің интерьері тұрғызылған әстелажларда шын сәнғат әсерләрі. Витрине красивый изюм. Это изюм, воссозданный по старинным образцам, первый воссозданный предмет нашей золотошвейкой города Тюмени, Елена Гертрудовна Сулеймановой. Әлбәттә, болар барсы да музей экспонатлары, һәм олар сатылмый. Михаил Михайлов эш барышында югары сыйфатлы эшләнмәләрнең аз булуы белән очрашкан. Сибир татарлары милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Фәүсия Марганова традицион һөнәрләр югала баруын әйтә. Бу хакта Сибир татарларының баш киемнәре һәм бизәнү әйберләрен ясаучы осталар конкурсында да инаналар. Много появилось желающих что-то сделать своими руками, но качество вот этих вот изделий, оно остается больше не на профессиональном уровне, конечно. Очертания как бы его последней жены сестры, которая как свечка, видите, она как бы горела в тереме. Да, Мин Сәлим Тимирғазиев исемен Россиядан читтә дә беләләр. Ул риуәятләрне сөякләргә төшерә. Төньяк мифлары буенча ясалган эшләнмәләрен туристлар рәхәтләнеп сатып ала. Ә инде Сибир татар темасы рәссам хезмәтендә яңа юнәлеш. Он ее воплотит, мы ему сейчас заложили это. Вот как Тюменское ханство против Сибирского ханства противостояние было. Шахматными фигурами. Не так. Мы договорились, что мы сделаем сабантуй. Большой праздник. Сибир халықлары хынарлары арасында сүйектен ясалған сувенирлар сәнғаты ин кин таралғаннардан. Әкренләп күн мозаиксы түбәте яса отырғызыла. Береді әбейім брендын да күрергә мүмкін еді. Жерлі авторларының Сибир татар тілінде китаплары тәғдим етілген. Шәк-шәк қыш тілі қоқтан ауыз итәргә була. Сибир хатын қызлары бұште ойруша оста. Гүлия Садыкова, София Хайрулина, Тотарлар, Түмен. Сибирде яшәүче халыклар кошларның кайтуын төрле ярмалардан бутка пешереп каршы ала икән. Абытай авылының балалар бакчасында язны шулай инде 5-нче ел каршылыйлар. Шунысы кызык, биредә кара корганы электән үк иң зирәк кошларның берсе дип саныйлар. Ни өчен икәнен җирле хәбәрчеләребез ачыклады. В давние времена люди всегда считали, что весну приносят птички на своих крыльях. Яз килү һәрвакыт кешеләр тормышында иң шатлыклы вакыйга булып кала. Сибир татарларының хәтер сандыгында бер риваят сакланган. Карга кайчандыр яш гаиләнең баласын үз оясына яшереп куткарып кала. Туганнары табылгач та сабыйны канатлылар яныннан китәсе килмәгән дип сөйлиләр. Рәхмәтле ата-ана ел сайын бу бәхетле көнне каргалар өчен тәмле бутка пешереп бәйрәм иткән. К нам грачи, кар-кар-кар, печатали, и зовут нас всех на луг, приходи, ты мой друг. Карга бутқасы негізіндә балалар белән олы яштәге хатын-кызлар пешергән. Быел балалар бақшасына өлкә татар мәдәниет үзәгеннән
стобут капшируще Фариде Эбеляр килде. Когда мы покушаем, мы должны на веточку, на пенечек оставить кашку для наших птичек. Они же наши друзья. Да! А по-татарски спасибо. Кто знает? Рахмат! Ой, умницы! Бүгін біз Абытай ауылында, балалар бақшасында өткәрәбіз бәйрәм қарға бұтқасы. Бұтқа білән қарғаларыны қаршы алдық. Национальные татарские праздники проходят в нашем детском саду традиционно, регулярно, в течение всего учебного и календарного года. Данный праздник проходит также уже не одну весну, не первую весну. Мы считаем, что приобщение детей дошкольного возраста к татарской культуре именно через национальные праздники проходит более успешно. Давайте смотреть смелее! Уйыннар, шиғырлар, ярышлар, әйлән-бәйлән-әйләнеу, саф хавада тәмле бұтқадан ауыз итеу балалар үшін бұл шатлықты мезгілдер. Оларының бәхетті езлеріне қарап, тәрбиешілерінің дә көңілі көтеріле. Томскидан Елен Сафиулина, Татарлар. Қазақстан Республикасының Жидіпулар шәһәрендә ғұмыр итуші Руслан Тураев бала шақтан жырға мұңға ғашық. Қаладағы татар сәнғәт мәктәбін тәмамлай, соңырақ Нұр-Сұлтан шәһәрендә сәнғәт күлиетінде білім ала ул. Бүгін исә үзі мұғалім һәм келешек буынны музыка дөньясы белән таныштыра, гармон баяннар да ойнарға өйрәтә. Ижатқа ғашық милләттәшебез турында толырақ Таңсұлу Насырова сөйләр. Руслан Тураев 7 яштан музыка белән мауыға. Башта ул вокалға йөри, соңрак үйдә баян тапкач музыкаль корал белән кызыксына башлый. Шул мезгелдән башлап ул баяннан айырылмый. Республика конкурслары, Дельфия уеннары, Фридрих Липс кубогы, төрле халыкара фестиваль бәйгеләр 2008 елны Шотландияда дөнья кубогын яулый ул. Казахстан, Украина, Молдавия, Кытай, Америка Кушма Штатлары, Австрия, Швейцария һәм тагын бик күп илләрдә дә төрле концертлар белән чыгыш. В 2013 году повезло, мы поехали на Сабантуй, федеральный Сабантуй, международный, по-моему, или федеральный был в Барнауле, городе Барнаул, и там был Рустам Нургалиевич Миниханов, и так получилось то, что перед ним выступал, и он сказал подарить мне инструмент, и специально заказали, там где-то около года изготавливался инструмент, и инструмент подарили мне. Ну а теперь после этого как бросишь? Тем более не бросишь. Да и не хотелось бросать. Люблю, душа лежит. Где-то, может быть, и в детстве, где-то меня, может, заставляли заниматься Вика с Бабаем, где-то шантажировали какими-то вещами, чтобы я занимался. Ну, потом потихоньку, и сейчас даже я не представляю жизнь как без баяна. Руслан Александр улы үзе уқыған татар сәнғәт мәктәбендә уқушыларны 4 яштан қабул итә. Яшүсмерләр дә бар. Менә мәсәлән Иван Сидоркин мәктәпкә 2018 елдан башлап йөри. Киләчәктә ул музыкант булырга тели. Руслан Тураевның нәни укучылары да байтақ. Мәсәлән, Радмир Берегә 4 яштан башлап йөри. Хәзер оңарга 8 яш. Оның күңеле исә баянга түгел, ә тольян гармунга тартыла. Оның кичкенә уен куралы да махсус Радмир өчен ясалган. Яш гармунчы Барнаул, Омск, Шиләбе, Нур-Султан, Уфа бәйгеләре җиңүчесе. Казан да үзен көттереп тормас. Әбиш яшлік Мендиар күптән түгілгіне юри башлаған, оны баян қызықсындыра. Уқытушысы кібі көк, ол ұста музыкан болырға қиялана. Играя баяне, потому что из него выходят красивые звуки, и еще потом, когда я вырасту, получу на концерте медали и кубки.
Музыкаға жаны ерегі білен ғашық Руслан Тураев татарның донын таратып, мұңлы кейге үйретіп яши. Оқушыларында өзіне олмашқа лайықлы музыкантлар үстіра ол. Хан вирус шеклевлері біраз алынғаш, оқушылары білен бірге Саулих Сайдашев бейгісіне барышақ. Таңсылу Насырова, татарлар, Жидіпылат шахары, Қазақстан. Тіл түбінде дәрия бар, дәрия түбінде мәржен бар дейлер біздің халықта. Халқымыздың шушы мәрженін мәдениетін, сәнғатын соқлап, милетімізге туры қызмет етіп ешерген асып болсын. Сау болығыз!